Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мин, Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. План буенча Сөембика проспектын 31 августта, ягъни бүген куллануга тапшырырга тиешләр иде. Ләкин әлегә бирдә эшләр төгәлләнмәгән. Ни өчен? Сәбәпләрен Лейсан Ханова ачыклады. Шәһәр гөлләргә күмелдек һәм иң зур алма пирогы белән Гиннеслар китабына керде. Шолыда чәчәкләр фестивале үтте. Татарстанның иң оста җайлаклары ипподромга җыелды. Республика көне уңаеннан Шолыда ат чабышлары узды. Курчаклар яңа сезонга әзерләнә. Нәни тамашачыларны Гали Баба һәм 40 юлбасар спектакленең премьерасы үтә. Сөембика проспектында ремонт төгәлләнү алдында юлчылар бүген бирдә соңгы эшләрне башкара. Исегезгә төшерәм, юлны төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 660 миллион сум акча бүленде. Нәтиҗәдә бер ягы 7 километрдан артык булган 2 полоса яңартылды. Тротуарлар салынды, яңа тукталыш павильоннары урнаштырылды. Дөрес, юлчылар проспектны тиешле вакытында куллануга тапшыра алмады. Ни өчен хәбәрчебез Лейсан Ханова ачыклады. Шәһәр салынганнан бирле Сөембика проспектында капиталь төзекләндерү булганы юк иде. Быел эшләр май аенда башланды. Шунысы үзенчәлек ремонт барышында проспект тулысынча ябылмады. Юлчылар эшләрне участоклап башкарды. Бүген инде комдорстрой эшчеләре Сөембика проспектының ахырында эшли. Алар бирегә юл билгеләре урнаштыра. Барлыгы алар проспект буенча 1000-нән артык булачак. Моя бригада занимается установкой дорожных знаков. Безнең бригада юл билгеләре урнаштыру белән мәшгуль. Бер сменада эшлибез. Бүген иртәгә аларны куеп бетергә тиешбез. Аннары объектны хезмәт күрсәтүче предприятие балансына тапшырачакбыз. План нигезендә проспект 31 августта, ягъни инде бүген куллануга тапшырылырга тиеш иде. Ремонт башланганда шәһәр җитәкчелеге тарафыннан юлчылар алдына шундый таләп куелды. Тик юлчылар графиктан бераз соңга калды. Безнең күпчелек эшләр төгәлләнде инде. Калган эшләрдән безнең шул туфракны салып бетерү һәм юл билгеләрен куеп бетерү калды инде. Туфрак эшләре инде иң беренче чиратта яңгыр яву аркасында бер-ике көнгә соңга калып килә безнең. Яңгырлы көндә КАМАЗлар карьерга керә алмыйлар. Төзекләндерелгән проспектта светофорлар да тукталыш павильоннарында яңа. Бирдә шулай ук өстәмә тизлек полосалары булдырылды. Борылыш урыннары счетлардан читкә күчерелде. Бу исә уңайлылык кына түгел, беренче чиратта кешеләр иминлеге дигән сүз. Үзгәрешләргә карата шәһәрдәшләрнең күбесе уңай фикердә. Мне устраивает тот порядок, заборчик, вот этот вот решеточка. Мине мондагы тәртип канәгатьләндерә. Теләсә каян үтеп йөрмәсеннәр өчен коймада куйганнар. Дөрес бу, бер генә нәрсә ошамый. Чит илләрдә, мәсәлән, җәяүле кишүләрен кеше сукмак салган урынга ясыйлар. Мин дә менә гадәти өйрәнелгән юлдан кибеткә бармакчы идем. Хәзер җәяүле кишүен эзләп урап йөргә туры киләчәк. Я жительница 51-го комплекса. Выглянув в окно, сердце вообще радуется, как на картинке. Проспект преображается, вообще классно. Мне очень нравится все. Стало лучше. Хәзер биредә барысы да яхшырды. Йөрүе җайлы, бернинди чокырлар да юк. Ремонттан соң проспект матурайды. Юлчылар проспекттагы эшләрне алдагы 1-2 көндә төгәлләргә ышандыра. Алар әйтүенчә, рәсми ачылыш 2 сентябрьгә планлаштырылган. Лейсан Ханова, Илназ Тимербаев, Шолы ТВ яңалыклар. Кайбер укучылар өчен беренче дәресләр мәктәптән тыш оештырылды. Мисал өчен 56-нчы янгын сөндерү коткару бүлеге хезмәткәрләре балаларда уттан сакланырга өйрәтә. Яңа уку ел алдыннан биредә беренче сыйныфка баручылар өчен бәйрәм оештырылды. Тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керер алдыннан балалар янгын сөндерүче костюмын киеп карады. Машиналарның сиренасын тыңлады, хәтта янгын сөндерү җиңсәсеннән суда җибәрделәр. Экскурсияны янгын сөндерү техникасын күрсәтүдән башладылар. Балалар янгын сөндерүчеләрнең киемнәрен һәм төрле техниканы зур кызыксыну белән күзәтте. Мәсәлән, ТОК 200 дип аталучы костюм югары температуралы биналарда эшләү өчен каралган. Балалар аны киеп тә карады. Когда пойдешь на работу, например... Барысы да аңлашылган кебек булды, әмма үзен биредә эшли башлагач кына һөнәрнең нечкәлекләрен аңлап буладыр. Я научусь, что... Мин хәзер янгын чыга калса нәрсә эшләргә кирәклеген беләм. Иң элек бинадан кешеләрне чыгарырга, аннан электр җиһазларын, аннан янгынны сүндерергә кирәк. Балаларга йокы бүлмәсен, спорт залын һәм уку бүлмәсен күрсәттеләр. Кизү торучы да балаларга кеше гомерләрен коткарганда иң кирәкле киңәшләрен бирде. Булачак укучылар янгын сүндерү җиңсәсеннән су сиптерергә дә өйрәнде. Многие родители, которые сегодня
Янгын сөндерү һәм коткару өлкәсендә күп кенә балаларның әти-әнисе хезмәт итә. Бүген балалар безнең эшебез белән якыннан танышты. Алар янгын сөндерүче техниканы, бүлекне күрде. Миңа калса, булачак укучылар үзләре өчен файдалы мәгълүмат туплады. Белем бәйрәме алдыннан укучыларга бүләкләр дә тапшырдылар. Аларның һәрберсе коткаручылардан мәктәп кирәк-яракларын алды. Илнар Харисов, Алексей Иванов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Иртәгә 6000-нан артык бала өчен беренче тапкыр дәрескә чакырып кыңгырау чыңлаячак. Укучылар мәктәпкә әзер, кием һәм уку әсбапларын сайлаган вакытта әти-әниләрдә төрле сораулар туа. Беренче чиратта бу мәктәп портфеленә дә кагыла. Чөнки дөрес сайланмаган букча җитди проблемалар китереп чыгарга мөмкин. Тимур быел 3-нче сыйныфка бара. Барысы да әзер, өс киеме, уку әсбаплары. Өр-яңа букчада алганнар. Моңа кадәр Тимур мәктәпкә рюкзак белән йөрде. Быел без аңа ранец алырга булдык, чөнки ранец укучы балаларга китаплар йөртергә уңайлырак. Быел мин әни-әтиемнән ранец алдырдым. Миңа ул бик ошады. Миңа аның белән йөрергә яхшырак. Кибет базарларда мәктәп портфельләре шактый, бәяләр дә төрле. Уртача 700 сумнан алып 4000-гә кадәр. Бирдә нинди фирма маркасы булуда зур роль уйный. Әмма иң мөһиме уңайлы булсын. Сатучылар бу уңайдан үз киңәшләрен бирә. Желательно взять, чтобы портфель... Беренче сыйныф балаларына төрле төстәге портфель алырга тәкъдим ителә. Балалар үзләре яраткан мультфильмнарның рәсемнәре төшкән портфельләргә дә бик куаналар. Дәфтәр һәм китапларны алыр өчен портфельдә аерым кесәләр булырга тиеш. Нинди генә портфель булмасын, аның массасы бала авырлыгыннан 10%-тан артырга тиеш түгел, дип искәртә белгечләр. Киресе булса, терәк хәрәкәт аппараты зарарлана. Сколиоз кебек җитди авырулар барлыкка килергә мөмкин. Мәктәп укучысы сәламәт булсын өчен әти-әниләр дөрес тегелгән ранец сатып алырга тиешләр. Баланың гәүдә торышына зыян килмәсен һәм ул дөрес формалашсын өчен рюкзакның арткы ягы ортопедик таләпләргә туры килергә тиеш. 4 килодан авыррак булган йөк күтәргән баланың нерв системасы 60%-ка ешрак зыян килә. Баланы киштән әзерләп портфель авырлыгы тикшереп карау бер нәрсәдә тормый. Әгәр дә инде авырлык нормадан артык икән, бу проблеманы чишү юлын эзләргә кирәк. Төп авырлыкны китаплар бирә. Күпчелек ата-аналар фикеренчә, бу чиракта дәреслекләрне 2 экземплярда булдыру иң кулай усул. Ильвин Васильева, Алексей Иванов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы шәһәре гөлләргә күмелде. 29 август көнне Азатлык мәйданы ачык һавада күргәзмәләр залына әверелде. Быелгы фестивальнең символы лилия чәчәге булды. Темасы дөнья бакчалары дип аталды. Төн эчендә Япония, Италия бакчалары, Ашыклар скверы чәчәк атты. Нәни тамашачылар исә яраткан мультфильм геройларын күрә алды. Чәчәкле бәйрәмнән хәбәрчебез репортажы. Тере чәчәкләр төсле композициялар ясалма булса да, кояш та җылыта кебек, яңгырлы салкын көн булуына карамастан, бәйрәмне оештыручылар җәйге көннәр атмосферасын тудыра алды. Чәчәкләр фестивален карарга дип махсус башка шәһәр, хәтта республикалардан да киләләр. Без Башкортстаннан килдек бит инде, шуңа белән әйтеп бетереп булмай сүз белән генә. Бөтен безнең йөрәктәге булган хисләрне. Шул хәтле күп фантазия, шул хәтле күп бай, эчтәлекле. С каждым годом все лучше и лучше. Елдан-ел бәйрәм яхшыра бара. Балалар мәйданчыклары күп, композициялар бик матур. Замечательная традиция, прекрасный праздник. Искиткеч традиция, шәп бәйрәм. Һәр елны ниндидер яңалык. Мин бу матур гадәт алга таба да дәвам итәчәгенә ышанам. Чәчәкләр бәйрәме 2008 елда фестиваль статусын ала. Шуннан бирле оештыручылар ел саен тамашачыларны гаҗәпләндерү бурычын куя. Мисал өчен быел Гашыклар скверы бәйрәмгә килүчеләрдә зур кызыксыну уятты. Бирдәге эскәмияләр беренче очрашудан алып гаилә коруга кадәрге этапларны сурәтли. Первая скамеечка у нас идет, скамеечка знакомства. Беренче эскәмия танышулар өчен. Мәхәббәттә аңлаша торган яшьләр алга таба нәрсә булачагы турында уйланырга тиеш. Шуңа күрә кәбестә ясалган ләкләк фигурасын куйдык. Быелгы фестивальдә тагын бер шаккатыргыч күренеш. Диаметры 10 метрлы, авырлыгы 3 тоннага якын алма пирогы белән бәйрәм кунакларын сыйладылар. Татлы сыйны Чаллы рестораны әзерләде. Пирогны мәйданга төнлә үк урнаштыра башлаганнар. Мы его сюда привозили. Biz аны бирегә алып килү өчен 2 тапкыр рейс ясадык. Коршларны айрым-айрым китердек. Тамашачыларны гаҗәпләндерүдән тыш гигант пирог Россия Гиннеслар китабына да кертелде. Официально сегодня был зафиксирован рекорд России. Россия рекорды теркәлде. Пирогның массасы 2 тоннада 355 килограмм. Шунсы мөһим, ул түгәрәк формада. Туры почмаклы пирогны әзерләү күпкә җиңелрәк.
Алма пирогыннан авыз итеп шишәк композицияләрен караганнан соң бәйрәм кунаклары мәйданга агылды. Бирегә татар һәм Россия эстрадасы йолдызлары килде. Иң беренчеләрдән булып Казаннан килгән рок-төркем чыгыш ясады. Ал канат солистлары Чаллыда еш булабыз диләр. Өстәвенә скрипкачы Дина Закирова Чаллы кызы. Бүген көне буе Чаллы буйлап йөрдек. Бик матур, бик рахат, бик күңелле, бик чиста. Елмаюнчан шундый чаллылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Рок-төркемне җырчы Максим алыштырды. Я поздравляю с праздником. Желаю крепкого здоровья, успехов. Вместе мы сила, вместе мы победим. С праздником, дорогие друзья! Ура! Фәрида Собирҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ яңалыклар. Гадәттәгечә чәчәкләр фестивалендә Чаллының иң яхшы төзекләндерү, яшелләндерү һәм бизәү конкурсыннан нәтиҗә ясалды. Бәйгедә идарә итү компанияләре, оешмалар, һәвәскәр бакчачылар катнашты. Иң яхшы ишек алды номинациясында Жилкомсервис һәм электротехниклар компанияләре җиңде. Белем бирү учреждениялары арасында 76-нчы гимназияга тиңнәр юк. Иң яхшы күләмле композицияны мәхәллә идарә итү компаниясына бирделәр. Бәйрәмдә шулай иң яхшы сантехникларны, яшелләндерү осталарын, ишек алды җыштыручыларын да бүләкләп уздылар. Ну и, наконец, лучший дворник 2015 года. Первое место. Нина Александровна Марданова. Жилой дом 2121. Управляющая компания «Паритет». Ей вручается сертификат на приобретение туристической путевки. Акварель чәчәкләр фестивалендә җиңүчеләр арасында хезмәттәшебез Гүзәл Шигапова да бар. Журналистлар эшләре шәһәрне төзекләндерү һәм яшелләндерү темасын иң яхшы яктырту номинациясына билгеләнде. Гүзәл Шигапова конкурста 7-нче комплекс турындагы сюжеты белән катнашты. Ул биредә соңгы елда булган үзгәрешләр турында сөйли. Моторлыкны алга табада саклау фикере сюжетта кызыл җеп булып сузыла. Гүзәл иң яхшы телевизион материал номинациясында 2-нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнде. Әлеге материалларның хакимият тарафыннан бәяләнүе әлбәттә бик яхшы. Бу журналист кешенең күңелен үсендереп җибәрә. Әмма әлеге материалларның төп максаты шәһәрдәшләрнең игътибарын җәлеп итү. Алар да менә бу гади генә клумбаларны ясар өчен күпме көч киткәнен белсеннәр иде. Парклар һәм скверлар шундый матур булсын өчен нәрсә эшләргә кирәклеген белсен иде. Әгәр дә без бу нәтиҗәләргә ирешәбез икән, менә бу дөрестән дә инде дипломнардан да кыйммәтрәк булачак. Алда безне кыска гына вакытлы реклама чыгарылыш көтә. Бездән аерылмагыз, безнең белән бергә каласыз. Татарстанның иң оста җайлаклары ипподромга җыелды. Республика көне уңаеннан Чаллыда ат чабышлары узды. Курчаклар яңа сезонга әзерләнә. Нәни тамашачыларны Гали Баба һәм 40 юлбасар спектакленең премьерасы көтә. Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. Фирменные магазины Пеплас. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. 1 сентября в торговом центре «Октябрьская» каждому школьнику мороженое ушастик в подарок. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар.
Сіз Шолы ТВ телеканалын қарайсыз, біз дәвам етеміз. Республика күнінде жойдатлар ярышты. Яңғыры болуына қарамастан Шолыға көрші районлардан да 50-ден артық қатнашушы келді. Ярышларны біздің хабаршыбызда күзетті. Бәйгедә юртаклар һәм чабышкы атлары катнаша, юртакларның чабып бармавы мөһим. Югыйсә бу кагыйдә бозу санала һәм атлар бәйгедән төшеп кала. Күп нәрсә атларның яшеннән тора. Спортның бу төре төгәллек ярата. Ялгыш уңга яки сулга бер адым ясалса да, җиңүгә ирешү турында хыялланмаска мөмкин. Ярышта һөнәри спортчылар гына түгел, һәвәскәрләр дә катнашалар. Человек, который занимается лошадьми, Атлар белән шөгыльләнүче кешегә һөнәри белем алу кирәкми. Алар профессионал спортчылар белән берлектә ярышырга сәләтле. Яңгыр ярышларда катнашучылар өчен киртә булды, шулай да атлар бирешмәде, сазны йырып җиңүгә омтылды. Погода не очень, дорожка тяжелая, лошадям тяжело бежать. Ә менә ат чабышларын яратучыларга һава торышы комачаулык тудырмады. Кем өчендер бу бурынгыдан килгән матур гадәт. Ә берәүләр спортчыларның һәм атларның уңышларына сокланыр өчен бирегә килгән. бек яхшы атлар тоттым. Атларны яратамын. Әтей старший конюх, минем 4 яшьтән ябышып, конюшняда үтте вакыт. И монда да көн сайын чыгамын. Алар суббота, воскресенье монда тренировка ясайды. Расписание эленеп куела, мин чыгамын шунда. Безгә бу ярышлар бик ошады. Атлар бик матур һәм көчле рухлы. Ярышта Аксубай, Тукай, Сарман районнарынан һәм Оренбург өлкәсеннән 50-дән артык җайда катнашты. Беренче урын алучы 15 мең сум, икенче урын алучы 10 мең сум, өченче урын алучы 5 мең сум акча белән бүләкләнде. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Шолы ТВ, яңалыклар. Күкрәктәге тасма бердәмлек билгесе 29 август көне мәйданга концертка килүче һәр кемне әлеге символ көтте. Республика көне уңайыннан Шолыда барлыгы 8 мең тасма таратылды. Акция республика тасмасы кысаларында оештырылды. Аны президент белән бергә хәрәкәте активистлары таратты. Республиканская ленточка вообще символизирует то, что наша республика... Тасма безнең республиканың күп милләтле булуын күрсәтеп тора. Бездә кунакчыл халык яши. Татарстанга дөньяның төрле почмакларыннан эшкә дә, укырга да килә алалар. Бу бөтен халыкның берләшкән көне. Шуңа күрә кызылы да, агы да, яшеле дә бөтен берләшкән көнне аңлата, бөтен халыкның берләшү бәйрәме. 30-га якын кул эшләре остасы данлыклы КамАЗ мастер командасы автомобильләре буларның барысында бер юлы бер урында күрергә мөмкин иде. Шолыга 85 ел, Татар автономиялы Совет Социалистик Республикасы барлыкка килүенә 95, Татарстан Республикасы яңа дәүләтчелегенә 25 ел тулу уңайыннан КамАЗ мәдәният сараенда тантаналы чаралар уздырылды. Барысы турында тулырак алдагы материалда. Данлыклы КамАЗ автомобильләр белән танышканнан соң мәдәният фойесында кул эшләре күргәзмәсе белән сокланырга мөмкин иде. Республика һәм күрше төбәкләрдән килгән дистәләгән һөнәрче үз иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Ольга Гыйләҗетдинова Мензеләдән килгән. Балалар иҗат сараенда эшли. Каен тузына рәсем төшерә ул. Әлеге сәнгать серләрен яшь буынга өйрәтә. Иду в лес, снимаю. Башта мин урманга барам, каен тузын юынып алам. Аны юам, турайтып, картонга ябыштырам һәм шуңа рәсем ясыйм. Ярослава кул эшләре осталары арасында иң яше, әнисе белән бисердән агачлар үрә. Мин бисердән 1 ел элек агачлар ясый башладым. Без әнием белән моны интернеттан карап өйрәндек. Миңа бик ошый, шуңа күрә кешеләргә дә үз эшемне күрсәтергә булдым. Физик мөмкинлекләре чикле булса да, аңа карап мөмкинлекләрнең чиксез булуын аңлыйсың. Регина Мехидикова кул эшләре иҗат итү белән 11 яшьлек вакыттан шөгыльләнә. Башта мин пенопласт алып, рамка эшләдем. Кырыйларына борчак, карабыдай һәм төгә ябыштырдым. Аннары рамкага фоторәсемне куйдым. Бәйрәм уңаеннан шәһәр иҗат коллективлары катнашында концерт оештырылды. Биредә Чаллы өстендәге акышлар төбәк-ара әдәби фестивалендә Татарстан ил җире дип аталган рәсем конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Ильвин Васильева, Алексей Иванов, Шолы ТВ яңалыклар. Курчаклар яңа тамашаларга әзерләнә. Быел Курчак театры 29-нчы сезонын ача. Октябрь айында нәни тамашачыларны Гали Баба һәм 40 Юлбастар спектаклінің премьерасы көтә. Аны сәхнәләштерү өчен Мордовиядан режиссер чакыртканнар. Давайте ведь все пополам, все то, что я привезу из пещеры. Не хочу пополам. Хочу Да все подожди, сейчас. да подожди, Одному мне хочу все.
Төшне бойлығына қора бәйләргә кирәкми. Гали Баба һәм 40 юлбасар спектаклендә артистлар әнә шул фикерне тагын бер кат ассызыклый. Курчак театры шушы премьера белән 29-нчы сезонны ачарга җыена. Көнчыгыш әкиятенең концепциясе шул ук. Бар тик мюзикл элементлары гына өстәлгән. Спектакльне сәхнәгә Мордовиядан килгән режиссер куячак. Вот это проблема денег, проблема счастья. В чем счастье? Спектакль акча бәхет төшенчәләре турында. Бүгенге көндә бу иң актуаль мәсьәләләрнең берсе булып тора. Хәзер күп кенә балалар әйбер белән бүлешә белми. Бу хакта уйлап та карамаучылар күп. Күпләр акчага өйрәнгән заман хәзер. Спектакль 2 атна эчендә әзерләнгән труппада күпчелекне хатын-кызлар тәшкил итә. Аларга ир-ат роленә кергә туры килгән. В моей карьере это первый мужчина. Бу минем өчен беренче ир-ат роле. Башта читен булды, чөнки ир-ат һәм хатын-кыз психологиясе бик нык аерыла. Премьераны нәни тамашачылар 23 октябрьдә карый алачак. Лесен Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә яхшы вакытта һәм шушы урында без һичшиксез күрешербез. Исән-имин буласыз.